Моңа каршы югалганнар да, мин бу ярышта җиңәчәкмен. Мин 1 елдан кайтачакмын. Көймә. Сез? Майкл сезне алып барган лагерьда алар тузак әзерләр. Майкл сезне джунглилар аша алып барганда, мин анда диңгез аша тизрәк барып җитә алам. Алар миңа исемлек бирде. Мин дүртегезне алып килергә тиеш идем. Югыйсә улымны күрмичәкмен диделәр. Иртәгә бу төймәгә басмасак, нәрсә булачагын күрербез. 2, 1. Булды. Джон! Джон миннән бункерда бикләнде. Ул моны төймәгә басуны туктату өчен эшли. Әгәр ул моны эшләсә, мин төгәл беләм. Аннары 90 минуттан бу утраудагы һәркем үләчәк. Көт, зинһар, Херли миңа күрсәтте. Ул каядыр монда. Ул Чарли, вакытыбыз юк. Әйе. Менә. Әйттем бит. Сак бул. Динамит бик куркыныч. Югыйсә доктор Анс кебек тәмамларсың. Сак бул. Эка. Эй, Эка. Тыңла әле. Әгәр аларга зыян килсә, яки сонак шартласа, китә аласың, Чарли. Джон! Бу Чарли. Әйдәгез хәл итәбез, Джон. Джон! Эка бик күңелсез. Ишекне ач, һәм без сөйләшербез. Джон, син белергә тиеш. Эка ишекне шартлатырга җыена. Ничек шартлата? Джунглидагы иске караптагы динамит белән. Аңа атом бомбасы кирәк булачак туган, борчылмасын диген. Ул түзә алыр дип уйлыйсыңмы? Әлбәттә. Шулай. Алты, 5, 4, 3, 2, 1. Кайда калганыңны ничек хәтерлисең? Әкрен дәс. Бик әкрен. Радзинский моны ничек эшләгәнен күрсәң иде. Аның фотография хәтере бар иде. Бу тулаем аның уе. Дөрес, Радзинский. Радзинский ишекне ничек бикләргә икән уйлап чыгарды. Радзинский яшерен картаны ясады. Элекке иптәшең турында яңа әкиятләр. Ләкин нигә син миңа аңа нәрсә булганын сөйләмисең? Бу коңгырт топны күрәсеңме? Бу Радзинский. Мин йоклаган вакытта ул авызына мылтыктан аткан. Мискинне җирләү өчен минем 108 минут кына бар иде. Минем акылдан язганымны теләмәсәң, икенче юлы мине җибәр. Синең карантин һәм душманнар булган җиргә чыгасың киләме? Шайтан, мин 2 ел тышка чыкмадым. Минем чыгасым килә. Мин гаскәрдә хезмәт иттем бит. Әйе, патшабикә гаскәрендәме? Әйт әле, Дезмонд, нигә син бу сылу карчык гаскәреннән киттең? Хәтерлим, буйрукларны үти алмаганлыктан хурлык белән куылдың. Келвин, нигә син гаскәрдән киттең? Чөнки минем буйрукларны үтәделәр. Ләкин аннары бәхеткә күрә мин карма башлангычына кушылдым.